Хайырлы көн, кадерле дуслар. Ничә еллар дәвамында яшьләребез безнең телебезне, гореф-гадәтләребезне саклауда быел әле телләр елы. Шуңа күрә сезгә киләчәктә дә шулай актив булырга, өйрәнергә, үзегез өстендә эшләргә, сезнең файдагыз республикабыз өчен, киләчәге өчен зур. Үзегезне саклагыз һәм киләчәктә дә шулай бергә булыгыз. Милләтебезне алга таба апарырга насыйп булсын. Уңышлар сезгә.